499 ветеранның исемнәре мәңгеләштереләчәк. Мамадыш районында һәйкәл төзелешенә керештеләр. Районның Комазан башы авылындагы әлеге объект Бөек Ватан сугышында һәм кайнар нокталарда катнашкан якташлары, тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балалары истәлегенә сафка баса. Аның ачылышы кайчанга билгеләнгән һәм проектның авторы кем? Булар турында Мамадыштан Илнур Юнусов язмасы. Менә монда стена була тоштан. Бутовый каменнан ясала инде тоштан. Төзүче Рашад Гыйләҗи булачак һәйкәл һәм аның янындагы территорияның ничек эшләнәчәге белән таныштыра. Объектның урыны итеп Комазан башы авылының нәкъ үзәге клуб каршы сайланган. Шушы торак пункттан һәм күршедәге Дүсмәттән булган осталар бригадасы биредә август ае азагыннан эшли. Фундамент заливать иттек полностью, теге черный работа дип атала инде бу. Монда арматуралар белән полностью ишен ясап, заливать итеп ясап койдык менә фундамент идән инде. Хәзер менә тора бара, монда кладка саларга нитәбез инде. Кладка салабыз инде. Менә баскычларны ясый башладык. Ну пока черный работаларны ясыйбыз инде. Насо обделочная работа башлана инде. Әлеге һәйкәл Бөек Ватан сугышында һәм кайнар нокталарда катнашкан якташлары, тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балалары истәлегенә төзелә. Уртак көч белән шушы категориягә караучы 499 якташларының исемнәрен туплаганнар. Алар барысы да плитәгә уеп язылып, һәйкәл диварында урын алачак. Проектның авторы районның баш архитекторы Рамил Миңнеханов. Без узган ел самообложение акчасын 1,5 җыештык. Şu avulda yaşayıcı, propiskada yaşayıcı kişiler bilen 93 bin җыелды инде ул. Хөкүмәт инде, хөкүмәтнеке дә кушылгач 465 мең булды. Шуның белән моның авылда юл салынды инде. Утларга кыш көне бит инде юлны чистарту өчен тотыла. 230 меңгә менә шу һәйкәлгә дип калдырдык. Моннан тыш башка төбәкләрдә яшәүче якташлары да матди ярдәмнәр күрсәтә башлаган. Һәйкәл 8 метр озынлыкта һәм 2 метр биеклектә булачак. Стенасы кызыл төстәге кирпичтән өеләчәк. Кышка кадәр төп эшләрне тәмамлап куярга ниятлиләр. Ачылыш тантанасы 9 май җиңү көне бәйрәменә билгеләнгән. Илнур Юнусов, Фаил Шайхетдинов, Татарстан яңалыклары.